Иртеге республикабыздың шәһәр һәм ауыл мәктәпләрендә соңғы қыңғырау шалтыраячак. Мәңләгән оқушылар тездән абитуриент булырға бөтен көшен куяр. Әммә аңа кадәр аларны иң төп сынауларының берсе – бердәм дәүләт имтиханнары көтә. Ни өчен? БДИ-ға бәйле бәхәсләр әле дә туктамый. Эфирда таяуны нуктасы тапшыруы. Исәнсез. Хәле кич мөхтәрәм кунаклар, алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр аша да җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүгезне, кызылга басып килешмәүгезне ак нейтралитет билгесе. Иң элек сөйләшүгә керешкәнче инде бу елгы имтиханнар буенча нинди үзенчәлекләр бар? Нур абый, искәртеп китсәгез иде. Беренчедән башта ук мин шуны әйтеп китәргә тиешмен. Бердем дәүләт имтиханы турында менә сез бик дөрес әйтеп киттегез. Борчулар, уйланулар, бәхәсләр алар электә булды, чөнки ул инде шактый еллар элек башланып китте. Хәзер дә бара һәм алга табан да барачак. Ел дәвамында барачак, имтиханнар вакытында барачак, чөнки бу объектив күренер. Бердем дәүләт имтиханы ул укучыларның 11 яисә 9 ел дәвамында алган белемнәренә дәүләт күләмендә бердәм дәүләт стандартларына китереп бәя бирү. Бәя бирелә дәүләт тарафыннан. Һәм ансыгына да түгел, бүгенге көндә түгел ул электә шулай булды. Мәктәп белән, мәктәп тормышы белән, балага белем, тәрбия бирү белән безнең илдә ул бөтен дөньяда шулай. Һәр бер гаилә ниндидер дәрәҗәдә бәйле. Чөнки кемнеңдер баласы, кемнеңдер оныгы, кемнеңдер тагын кемнеңдер укый мәктәптә белем һәм тәрбия ала. Шуңа күрә һәр кем уйлана, борчыла һәм күп очракта менә бу борчылулар, уйланулар, төрле уйдырмалар алар бөтенләй урынсыз. Чөнки 11 яисә 9 ел дәвамында төпле белем аларга омтылган, моңа физиологик мөмкинлекләре булган һәр бала бердәм дәүләт имтиханын теләсә кайсы фәннән кимендә инде 60-70 балга бирә ала. Шуңа күрә монда борчылырга урын юк. Менә бер яктан караганда менә сез әйткән сүзләр бит тулысынча менә килешәбез. Моның турында күпләр ишеткән, чыннан да зур социаль лифт бик күп гаиләләр өчен моның белән дә килешмәү мөмкин түгел. Әмма бәхәсләр, һаман канәгатьсезлек кимеми. Менә без менә уңай һәм тискәре якларына күчкәнче бу елгы үзгәрешләрне дә ишетеп китәсе килә. Үзгәрешләрнең иң мөһиме шунда. Мәсәлән, урыс теле буенча Айтек иҗтимагый фәннәр буенча, анда безнең чит телләр буенча, безнең анда укучыга мөмкинлек бирелә теге рәсми тестлар формасында гына түгел, ә укучының белем дәрәҗәсен аның иҗат эшчәнлеге аша бирү. Менә бу бик отышлы. Һәм болай гына да түгел. Менә мин сезгә тагын бер кат әйтеп китим, бу турыда әйтергә кирәк. Фәкат 11-нче класста нинди авырлык бар? Менә шушы бердән дәфтәр имтихан бирү буенча. 9-нче сыйныфтан соң безнең бик күп ата-аналар ялгышалар балаларны мәҗбүри рәвештә 10-нче сыйныфка җибәреп. Бу дөрес түгел. Балаларның 10-нче ул гомен дөньяда шулай ул. Бар безнең дөньяда бөтен балаларның. Бөтен шул югары уку йортына укырга кирәк кебек, әйме? 3% безнең бик талантлы балалар, 15-20% талантлы балалар. 30-40% уташа. Хәкимгә хезмәтенчә, сәләтенчә шулай безнең профессиональ ориентация нигезендә балаларның күпчелеге унга түгел, ә киресенчә махсус яисә башлангыч профессионал уку йортларына барып, анда белем алырга тиешле. Нәрәп бик зур рәхмәт, мен саңлашылды әле профориентация мен сайрым тема. Менә бердән дәүләт имтиханнарына әйләнеп кайтсак, менә бер яктан караганда айрат тыңладык. Чыннан да Әнвәр абыйның күп кенә сүзләре күбесе белән күпләр килешәдер безне карап утыручылар, әйме? Ә ни өчен соң менә сез барыгыз да килештегезме? Сезнең фикерегезне аңлап булмый әлбәттә басмагач. Менә ни өчен соң алыйса канәгать булмаган кешеләр кимеми? Нинди төп проблемалар бар? Халыкта, җәмгыятьтә шундый шаблон бар имеш. Менә дүрт варианттан бала сайлый да, нәрсәгәдер бармагын куя да, и менә сайлады да, шуның нигездә имтихан бара инде. Юк, андый вариант безнең егылар 3 дәрәҗәдә була. Һәм әлбәттә менә бу әйтелгән дәрәҗә сайлау мөмкинлеге ул хәзер аның өлеше кими бара егыларда. Һәм инде аның нигезендә генә бәя бирелми әлбәттә. Һәм иҗади өлеше аның арта хәзер. Һәм шуны да эстәргә кирәк, Әнвәр абыйны дәвам иттереп, бөтен алгарышлы илләрдә, Финляндия булсын, ул Сингапур булсын, иң яхшы мәгариф системасы булган илләрдә, анда да бердәм дәүләт имтиханы системасы бар.
Хаманда да, аларның жамғаятында да анды бәхәсәр бара. Кирәк ме ул, кирәк ме ме, ата-аналар әлбәттә анда чиктер каршы киләр. Ул бөтен дөньяда да анды бәхәс бара һәм булыр да. Мия калса, ата-аналарга аңлатырга бик яхшы итеп аңлатырга кирәк. Ата-аналарны бәлки шул системаны күрсәтергә кирәк. Һәм безнең Татарстанда хәзер алай бара да эш. Ата-аналарга күрсәтәләр, утырталар партага, алар экзаменнарны язалар, хамалар күрәләр, ничек бу. Хәтта укытучыларны да утырталар бит инде хәзер. Монда һәм күбрәк менә тартырга кирәк җәмәгатьчелекне, ата-аналарны күрсәтергә нәрсәдән бу система нәрсәдән гыйбарәт. Аңладык фикереңне. Ә менә тенденцияне дисең. Нигә мин синең белән әз генә риза түгел, егерга каршы кешеләр елдан елга кими. Әгәр без 2006 елга, 2005 елга кими ми, елдан елга бәхәсләр дәвам итә. Алар кими, но бәхәсләр алар беркайчан да кими ми, әлбәттә. Әгәр әйе, тормыш бетми, әгәр без кире кайтсак 2005 елларда егерга каршы бик күп кеше иде. Хәзер бөтен кеше хәзер инде аңлый, ата-аналар да аңлый, кайбер ата-аналар үзләре аны бирделәр, күрделәр нәрсә икәнен һәм ул яхшы. Һәм мәсәлән, мин шул мисалны һәр вакыт китерәм. Нишләп ЕГЭ кирәк? Нишләп бердәм дәүләт имтиханы кирәк? Мәсәлән, мин авылда яшим икән, һәм инде мин Россиянең иң каты университетларга, иң кешеле университетларга керәсем килсә, социаль лифт дип әйтәсез. Әйе, әлбәттә булыша, бу имтиханы булыша. Шунда керергә һәм мондый мисаллар байтак. Әмма икенче проблема булырга мөмкин, авылда татар телендә укучы күп кенә балалар, тиешле дәрәҗәдә бирә алам, аның сәйдә аерым мәсьәлә. Иң мәһим аерым мәсьәләме? Менә монда беренчедән билгеле бердәм дә имтихан торса алырга кирәк. Ләкин икенчедән, менә хәзерге вакытта мин укытам соңгы ике төркемне татарча, мехматта, математикада. Менә аларда без башлап тикшерәрдер идек. Укырга кергәннән соң, менә шы бердән дөрт имтихан системасында белемнәрен, ягъни алар керәләр, БДИ белән безгә инде конкурска керәләр алар, һәм без октябрь айында үткәч кабат бердән имтихан нәкъ шул тема буенча. Һәм шунда мин беренче кызыклы үзенчәлекне менә күрдем. Без тикшердек татар төркемен, менә мин укыган төркемен һәм рус төркемен алар. Һәм нәрсә килеп чыкты? Ихтималлык теориясендә ышанычлык дигән нәрсә бар. Ягъни татарча укыган, ләкин русча еге биргән һәм монда да русча еге биргән балаларында менә шу белемнәрнең шаш дәрәҗәсе уннарча тапкыр күбрәк иде. Моннан соң без мәгариф министрына сорап карадык. Менә бөтен татарлар буенча менә бу мәгълүматны безгә бирегез. Безгә бирегез, аны бирмәделәр. Менә бу нәрсә күрсәтә. Татар мәктәбендә татарча укыган кешеләрнең балаларының менә шу имтиханнары алар үзләре тараны. Алар рус теленнән дә математика яхшырак беләр дип. Белемнәре күп тапкыр шанышлырак мен әйтә алам. Дәсәң дә утыра башлар. Бик дөрес әйтәсез. Чөнки менә бик күп кенә ата-аналар җәмәгатьчелек вәкилләре имештер менә безнең бала татар мәктәбендә укыды. Ул егене БДИ-ны шуңа күрә бирәм. Бу сөйләп ала ул дөрес түгел. Безнең укыган мәктәп программасын, федераль дәүләт стандартларын тиешле дәрәҗәдә үзләштергән бала ул татар телендә дә, урыс телендә дә, кирәк булса кытай телендә дә бирә ала. Әмма Сая ханым, балалар өчен әгәр дә генә ул белеме булган килеш тә, менә тел проблемасы, инде психологик барьер булырга мөмкинме? Менә шуның аркасында бирә алмадым дигән кешеләр өчен. Иң беренче чиратта мин башта кызыл тимәгә басып, Айрат белән бик үк килешмәгәнемне әйтергә теләгән идем. Димәк, Айрат әйтте, иҗади биремнәр кертелде, һәм рус теленнән башка ниләрдән, фәннәрдән кертелде диеп. Мин үзем бер кадәр шул БДИ-га әзерләнгән кешеләр белән шөгыльләнгәнем бар, һәм нәрсәгә игътибар иттем беренче чиратта, ул да булса рус теленнән караганда беренче өлеше, теге җаваплары булган. Мәсәлән, мин рус теле белгече буларак, һәр җөмләне тикшереп утырам. Кая монда аерымланган кисәк, кайда аерымланмаган, ә мәктәп укучылары укып та тормыйча тоталар да тиешлесен, дөресен билгеләп куялар. Ягъни, мәсәлән, нәрсәне күрсәтә бу? Механик рәвештә ничек тренироваться ителгәнен күрсәтә, механик рәвештә. Һәм шушы ук фикерләрне дәлилләгәндә, нинең Стивен Хоккинсның да фикерен ишеткән идем. Ул да әйтә, бүгенге мәктәптә бары тик механик яктан өйрәнәләр, ә шын өйрәнгән предметларны, фәнне гамәли ни белән, дөнья белән бәйләп аңлата алмыйлар, ди механик рәвештә. Һәм сорауның икенче өлешенә килгәндә, психологик яктан нәрсә тәсир итә балаларга, теге яки бу предметны бирергә, бу очракта әйтергә кирәк, иң беренчесе ул да булса стресс. Бала
мектепке бірінші класс кейген. Мы стресска біз әлейлен қойтырбыз, мы бұл тіл мәселесіне қолышығына айтып кетсегіз, тілні, мәселен, білмей, татарша оқып, русша берген уақытта, бола білімі болған келіште, мәселен... Түгіл. Шынки білім болған ішірақта... Бұл атаналар үшін шылайық бік файдалы мәғлімет, шынки Әнвер Абайшынан да бік күплер шуңа қойтарып қалдырыға мүмкін. Мәселен, өзі тейшінше өзіләштірмеген, әнелерге ғайыплік ішінізлерге тейш, әуіл менің бола түгіл. Татар тілінде беру мүмкінлігі үстінде әшілерге керек. Татар тілінде ғана түгіл, республикаларының туған тілдерінде. Қазір Татарстан, Якутияларда андай мүмкіндік бар. Істеп кетірсің, Ілмас әфенді, міне сізде нендей тілде оқиылар қаған бересіз? Бірінші сұрау бәлкі менен башара керек болғандыр мектепте. Бірінші ішлеушілер біз, балалар білен ішлеушілер. Менің бірінші ханымның бір фикіріне қаршы істеп айтасым келе. Балалар механик рәуіште берелер дегенге. Біздің егі көптәннен енді егі форматында экзаменлер берілі. Әммәділәкен оның іштәлігі көпке өзгерді. Хәм балалар имтиханға әзірләнгенде де, хәм имтиханы тапшырғанда да фикірлі сөйләті керек. Хәм берімлер бұлғысы кінде фикірләуіні тәләп еті. Механик рәуіштегіне тапшырып болмай. Біз мұны түрлі фәннерден турдан тұры білебіз. Әміне татар тілінде имтиханыны беру турында келгенде, бұл мәселені турдан тұры министрға да көтерігенін болды болған жиылышыларда. Бұл сікінде имтиханыны татарша берген мүмкіндік бар. 9-шы сыныфта. 9-шы сыныфта, мен өзім тіп мәктеп директоры боларақ, татарша мүмкіндік бар. Сіздің мектепте не тілде балалар оқи? Біздің мектепте татарша білім алалар балалар. Татарша білім алалар. Татарша алалар. Әммәді ләкін ұрысша тапшалар имтиханны. Нінде қиындықлар барлыққа келемі? Йоқ, мұның тұрында сілешу бізді дауам еттір біз рекламадан соң бізден айырылмағыз. Татарстан Яңа ғасыр каналында тояның ұқтасы тапшыру. Біз дауам етебіз. Рекламаға кетір алдынан біз мұны конкрет мисал дайынды. Ғуми сөзділерден конкрет мектепке көштік. Мұны сізді, Ілмас әфенді, бүгінгі күнде татарша ұқып, русша берген болыларда нендей проблемалар барлыққа келе? Проблема нәрседе. Білім беруде проблема көрмейміз. Бар ма, юқ ма? Мені шының тұрында. Бірінші сен айтыңа, біріншіден білім беруде, татарша білім беру білен, орысша білім беруінің айырмасын көрмейміз. Шынки бір ұқ дәрежеде беріле деп айтар едім мен, кемде түгіл, бәлкі артық та түгілдір. Бала туған тілінде әлбәтті фәнні, туған тілін, рус тілінде тәрбиені де туған тілінде яқшырақ өзләштіре. Хәм нәтижені де юғарақ бере. Шуңа көре, бізді өлейбіз, татарша тапшырса имтиханларыны, нәтижесі юғарақ болар еді деп. Бұл есікінде, мен айтып бітірім. Не үшін атаналарда, балаларда русша мәжбір болалар тапшырға, мәжбір болалар деп айтам, шынки 9-шы сыныфтан сын, 10-шы сыныфта профилі ұқыту деп айтабыз енді, анда ұқыту бары тек рус тіліндегіне бары. Олар аннанда қорықмайлар, 10-шы сыныфқа баралар, хәм ұқуларын ұрысша давам етелер, адаптация ұзалар шушы 2 елда, хәм олар 11-шы сыныфқа қадар, мұна біздің ұқушыларымыз, тамамлағанын көпшілігі Қайбеш ауылына өзекке барып ұқилар, ұрысша имтиханларыны бік юғары дәрежеде беріп, юғары ұқыр жетларына кірәлер. Әмәді ләкін татаршада берірлер еді. Келешекте перспектива, яқын арада ғана бұлса да перспектива көрінсе, барашақ үш ұрында, барашақ ұқы жұртында шушы татарша ұқыту давам етілсе. Хәм, қоядыр үшке ұрнашыса да, татарша аралашу еркін рәуіште, популяр рәуіште барса. Иқтияш болса, әлбәтті қишесі, зәлденелерді, болларды барашақ. Бек дүрсе, мен просто... Сізіні құқылап қан айтасым келе бұл мәселе бойынша. Енді Европада көптеннен өткелген текшер шыны көрсетті, әгер де кіші екі тілді бір үк дәрежі ойлы ала екен, оның интеллектуал дәрежі екі тапқыр көбірек бола. Бек дұрыс айтасым. Шыңа көре, баланы татарша ұқыту, ол оңар үстемегіне, құшағына, мәселен, әгер де өзімнің студентларыма татарша аңатқанда, олар мәселен түбіне
Благодаря китмилер. Ник олай. Шинки оларны уханки ярса русча. Хем олар татарча мне что твое чужое тут тами. Димек оларны ижады устребу. Олар инде мне барсда Аллаха шукер. Мектеп эрдешлер, башкар нашлер. Хем русчада билер, татарча билер. Мне бу берни киртенгатугул. Биз махсус рауште татарча уктуа кирте койгати иштугул. Умбринчик ластада. Хем югар укуртларнда да. Бу минем айтамиз нак фикрим. Хурматлы кунаклар, әйдәгез әле, ата-аналарның менә бердәм дәүләт имтиханнарын тапшыру алдыннан аларның да роле бик зур бит. Билгеле, монда укучының үзенең беренче чиратта мәктәпнең һәм ата-ананың да бу эш пишмак беренче өзелергә мөмкин түгел. Әмма моның турында сөйләшүгә күчкәнче, әйдәгез әле видеозма карабыз, аннары дәвам итәрбез. ЕГЭ безнең өчен ул бик дулкынландыра торган вакыйга. Чөнки ничек билергә, кайда барырга, нишләргә икән без белмәдек. Минем яшьтәге кешеләр, алар инде экзамен биреп, экзамен белән генә университетларга, институтларга кергән кеше, мәктәпне бетергән кеше экзамен буенча без нишләргә белмәдек, кайда барырга белмәдек. Шул гына дулкынландыра. Ә инде менә хәзер әзгенә эмоцияләр сүнгәч, мин әйтә алам, чөнки ЕГЭ-дә бер зыяны да юк. Курыкмагыз, ЕГЭ ул 1-2 атналык кына әйбер. Нервларыгызны бетермәгез, барысы да бетә. Без барысында булдырабыз, балалар белән бергә булырга кирәк. Ахырдан чыннан да Ләйсән әйткән кебек, күп ата-аналар шулай килешергә мөмкин. Әмма алда бердәм дәүләт имтиханнары торганда, әтиләр дә тиз-тиз балаларын репетиторларга йөртә башлыйлар, ничек укуларына карамастан. Бу инде алдан, чөнки бу бит инде, әгәр дә барып чыкмый икән, аңа кадәр бөтен көчне куйырга кирәк. Шулай бит. Менә сиңа алай килүчеләр күп буламы? Юк, ул беләсезме, нишләп репетиторлар белән бергә эшлиләр? Ул шунчы шундый тенденция. Әгәр сез 100 балга биргән, бердәм дәүләт имтихан биргән балалар белән сөйләшсәгез, бик күп шул балалардан үзләре әзерләнделәр. Бик күп. Әйе, теге санап алсагыз да. Теге репетиторлар белән бик күп эшли, кем инде үзе теге әзерләнә алмый. Әйе, андый балалар бик күп, әлбәттә, чөнки теге бәлкем башка интереслар бар, анда футбол уйнау, белмим, башка тагын кая баралар. Хәм инде, но репетиторлар ул бик кирәкле әйбер түгел минемчә. Монда бик не кызык, анда псел эффект бар. Чөнки репетитор бушлай түгел. Мәктәп бушлай, шуңа күрә бушлай булгач, әйдәләре дә бала кадәттә укмый. Ә инде акча түләсә, уланда инде менә моңа акча киттеш, монда шу тәкә белерәк ярты укыйлар шуңа күрә. Репетиторлыкның бер тиенгә дә кирәге юк. Әгәр дә бала яхшы укыса, репетиторлык ул баланы алдау, ата-ананы сау, аның акчасын тартып алу, бала мәктәптә бердәм дәүләт стандартларына туры китереп, яхшы белем ала. Безнең бүген республика мәктәпләрендә һәр фәнне тирән, төпле, яхшы белә торган методик яктан әзерлекле укытучылар укыта. Алар әзер миңа. Ә репетиторлык ул зомбилаштыру. Репетиторлар кирәк түгел дигәнгә, кирәк түгел дигәнгә нәрсәне генә әйтәм. Без үзебез авыл җирлегеннән булгачтан, андый нәрсә бездә бик сирәк. Ну, юк дип әйтә алмыйм, чөнки ул бар. Балалар күрше районга җирепме, айрым укытучыларга җирепме, шәһәргә барыпмы, барыбер ниндидер репетиторлык күнекмәләрен алалар. Ну, масса күләмендә караганда авыл җирлегендә укытучылар эшли балалар белән. Димәк, ел дәвамында 9 ел буе, 9 ел буе эшлиләр алар. Эшлиләр, консультацияларында бушлай үткәрәләр, лишь бы балалар килсеннәр. Бушлай түгел, аларга дәүләт хезмәт хакы төлей. Бушлай дигәч, аптырап киттем, мин башананы түләүләргә әйләнде дип. Мин әйтәм, чөнки дәрестән тыш өстәмә эшләүләр, кишендә килеп эшлиләр, иренмиләр, бары тик югарырак нәтиҗәләргә ирешеп, бөтен ысулларны кулланырга тырышалар. Бу инде укытучының эшләп җиткермәве генә димәс идем мин. Чөнки соңгы ноктаны менә без куябыз барыбер 9-нчы сыйныфта, мин инде чагыштырып әйтәм, төп мәктәп буларак әйтәм. Һәм соңгы уку елында бала барыбер финиш турысы кебек карый, ата-ананы да
нишектер көбірек жигерге бола, иқтибарны көбірек юнәлтерге бола, мәне шул сысынғы жылны, һәм ниндидер бушлықларны түзәтіп жибәрер өчен, айрым оқушыларға, нашарақ шөгыльләнүче оқушыларға, бәлки кирәктер. Айрым кешеләргә бу университеттән килгәннәргә Һәм 9-нче әйсе 11-нче сыйныф кыназиткәскенә БДИ белән мауыгы шөгыльләнүе әйсе балаларны зомбилаштыру булмасын өчен без соңгы елларда практикага кертебез бик күп районнарда сезнең районда да кертик без аны апас кайбыштан менә бүген апаста үткәрдек шулай ук без кертебез менә фәнни практик укучыларның конференциялары сез әйткән Илмас Ильдарович бушлыкны нитәт утыра ләкин Илмас Ильдарович мин сезне бик хөрмәт итәм сез безнең университетта укыдыгыз әмма ләкин репетиторларны яклап әйткән фикерләрдән килешмим репетиторлыкның кирәге юк менә Шуны да өстәргә кирәк. Кайсы бер балалар, әлбәттә, ниндер ел дәвамында БДИ-га ашаган имтиханны бирсәләр, алар күрәләр хәзерге әзерлекне. Мәсәлән, ул октябрь айында, гыйнвар айында бирде, һәм ул күрә үзенең әзерлеген. Пробный егылар, мин үзем шундый үзәкне җитәклим, һәм менә шундый пробный егылар уздырган саен... Ул нәкъ менә шушы үз үзләрендә ниндидер теге көчне тыймаган кешеләр өчен әзрәк мотивация, мотивация да барлыкка килә. Сәвия ханым, сез менә килешмәдегез бер арада? Мин килешмәдем репетиторларның бөтенләй кирәге юк дигән фикер белән. Әгәр дә шәһәр мәктәпләрен, Казан мәктәпләрен алабыз икән, бер класста 35-40 бала утыра, программа гомумән төзелә уртача белем индивидуаль караш кирәк дип әйтәсез. Индивидуаль караш кирәк. Чөнки ул вакыт 45 минут вакыт эчендә укытучы бөтен кеше белән дә бер үк вакытта эшләп өлгерә алмый. Нәрсәдер аңлашылмый кала. Һәм аңлашылмаган әйбердән теге карны шикелле иелә бара бит ул. Ә көн сайын аңламаган әйберләрне репетитор белән эшләп чыксалар инде вакытында барылыр иде. Сәвия ханым, менә безне бүген карап утыручылар арасында ата-аналар да бик күп бит. Менә балаларга да киңәшләр әйтеп китсәгез иде. Инде хәзер бит инде вакыт репетитор турында сөйләшергә вакыт юк. Инде бердәм дәүләт имтиханнары килеп җитте. Менә ничек хисләрне йөгәннәргә, ничек максималь рәвештә үзенең белемле икәнен күрсәтергә? Яхшы аңлашылды. Иң беренче чиратта менә мәктәп директоры булганга күрә инде тагын бер фикерне әйтеп үтәсе килә. Психологлар киңәше буенча БДИ имтиханын тапшыручы укучылар белән 9-нче классмы, 11-нче сыйныфмы уку эшне менә бу әзерлекне фәнни яктан әзерлек түгел, ә психологик яктан әзерлекне ел башында, шушы имтихан бирә торган ел башында башларга кирәк. Аның инде психологлар һәм педагоглар тарафыннан эшләп чыгарылган методик да бар, ул иң беренче чиратта балаларның психологик халәтен тикшерергә кирәк. Имтихан бая әйтә башлаганда, имтихан бирү ул бит инде чыннан да стресс, беренче чиратта стресс, стрессның инде аның бар ние, уңайлысы, эй стрессы бар, каршысы дистресс. Бу очракта мәктәп укучысының кайсындадыр ул дистресс булырга мөмкин, ә кайсындадыр ул инде киресенчә уңайыгынты ясый торган стресс булырга мөмкин. Әниләргә соң менә конкрет киңәшләр. Күп кенә ата-ана баланы менә син тиеш, тиеш ди. Һәм шул ук вакытта әйтә, мин ышанам синең бирәчәгеңә. Яки бу очракта менә бу җөмләне башка күзлектән чыгып әйтергә кирәктер. Мин ышанам диеп ышанычны үзенә кайтарырга түгел, ә балага кайтарырга. Син тапшырасың. Чөнки синең белемең бар, сиңа бары нишектер фикереңне тупларга, үзеңне җыярга кирәк диеп кенә. Һәм шул очракта бала психологик яктан әзер булса, иң беренче чиратта инде гипофиз бит инде адреналин эшли башлый. Һәм аңа кушыла кортизол, гормон стресса. И ул үзенекен эшли, баш миенә глюкоза килгәч, баш әйбәтрәк эшли. Һәм бөтен фикерләре дә туплана, керүгә имтиханга теге психологик алым белән. Әйе, ул югалып калмый. Аңлашылды. Бу гормон аның бөтен булган белемен чыгара. Тәкъдимем бар. Интиганга кадәр бер көн калганда әзгә ял итәргә кирәк, чөнки баш ял итәргә. Әлбәттә, һәм без әле очрашу үткәрәбез әниләр белән дә бит. Әниләргә шулай ук психологик ярдәм кирәк. Аларның да куркуларын әниләрнең үзләре белән чыннан да эшләргә кирәк. Һәм шуны аларны бераз тынычландырыр өчен без алдагы
шығарылышыларының әтиянелерін шақырабыз. Шынки, алар оңышылығына бетін. Уз тәжірибелерінде кенешлер берілі үшін. Мен өлім, бүгін біздің қорашы көпкіне ата-аналар үшін бұшынан да бік яқшы кенеш, әм барлық бүгінгі күнде бірден дәулет емтиханларына әзірленуші оқушыларға біз әлбетті оңышылар тілеп, сау болашабыз. Есен емін болығыз.